Документаль мәгълүматтар юк. Кайдан килгән, нисек килгән. Әйе, был байрак ни өчен шулай? Үзенә ниндәйдер ребустар. Подполковник Семеновский түгел, бәлки Тихановский ялмаган микән дигән фикергә килдем инде. Шул уйлануылар, эзләнүләрдән тагы 5 ел үтте бит инде. Үземнең фаразларымда язарга йөрьәт иттем инде. Бу үзенә бер детектив байрак тап ошо кеше менән бәйле документларында теркәлгән 2 байрак. Зинһар күрһәтегез миңа шул хакланган байракты дип. Бу байрак буенча документларда юк. 5-нче полктың байрагы түгелме әйтим, исем китте. Байрак әлегә менә харгылт индәйдә хоро төстә дип әйтеп булмай. Яңынан шартына килтереп реконструкция эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Бу байракты кем тарафынан тапшырылган дигән Раутова. Фотографияның табылуы минеңсә үзенә күрә бер сенсация дип әйтергә була. Чөнки ул билдәле, чөнки без белгән бу бердән бер байрак. Әйе. Мен 112 ел Ватан һугышында башкортлар күп булып катнашкан бит инде. Без беләбез 28 полк булган, шуның 20 полкы турынан тора. Яуларда катнашкан билдәле. Әмма бүгенге көнгә тиклем менә Германия музейларында ниндәйдер артефактлар хакланган унда. Кием, ян, ук хатактар хакланган. Әмма Башкортстанда милли музейда бердән бер ошо сордан калган артефакт буларак менә ошо байрак хаклана, ул күргәндә тора бит, һәр кем күргәне бар. Һәм менә мин дә бул байрак темасы менән кызыксына башланым инде, чөнки үзем тарихчы буларак та, хәрби тарихты өйрәнгән кеше буларак та, bundan инде 15 ел элек башкорт халкының хәрби тарихы буенча дүйім генә гыйльми, фәнни, популяр берәй хүрәттәре күбрәк булган китап сыгарга дигән идея тугайны. Һәм ошо идеяны тормышка ашырырга дип теләп материалдар туплай башланым, бигрәк тә гравюралар, фотографиялар. Гомумән дүйім башкорт халкының тарихын бер китапта сагылдырырга дигән. Чөнки уга тиклем әле ундай проекттар юк иде, галимнәрнең төрле хезмәтләре бар, менә шулардан йыеп материал туплай башланым. Һәм әлбәттә 7-нче елда китап «Воинская слава башкирского народа» дип аталайны, әйдә карайган шунда. Әйе, менә шундай китап, менә моның анда тышыгында ла. Һәм әлбәттә ошо менә байрактарды табып, шундай дизайн эшләп, һәм менә ошо менә торган байрак турында шулай ук мәгълүмат бирергә дигән теләк булды инде. Һәм өйрәнә килгәс, ул мәгълүматларны ошо музейдин элек директоры булып эшләп киткән Галим Әхмәров ул байрак турында 70-нче еллар, 60-нчы еллар адагында язып сыккан булган, өйрәнгән. Шул мәгълүматларны артаман кабат кайтайык. Менә нимә мине кызыксындырды, чөнки мен ул китапка мәгълүмат бирергә теләгәйнем. Менә бунда нимә язылган дигән фикер. Мин бунда күрәм, ла илалла. Әйе, менә Әхмәров та шулай дип тәрҗемә иткән, онда кәлимә шәһәдә, ягъни ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дигән. Һәм кызык кына ул менә мондагы аббревиатурага үзенең аңлатмаһын биргән, отдельная башкирская бригада, полк 5 дип тәрҗемә ул иткән. Әмма нимәгә нигезләнгәнен әйтмәгән. Һәм менә бундагы язу, астагы язу шулай ук бик кызык. Ул инде әйтә инде бул язу төрки, ягъни иске башкорт телендә язылган ди. Һәм монда инде булай дип язылган дип әйтә. Бул байрак 13-нче елда эшләнгән. Һәм нәмә дип менә астагы юлдары язылган инде 11-нче кантон башлыгы, кантон начальник, подполковник Семеновский дип. Менә шундайрак ул үзенең китабында тәрҗемә аңлатма биреп киткән инде. Шундайрак. Һәм ул әйтеп киткән инде, тагы менә күрәбез, монда байракның теге яртыһы тегелгән, ниндәйдер нәмәләр. Һәм ул инде фараз килтергән. Менә шулай ук Рәсәй империяның гербы киресенчә тора. Һәм ул әйткән инде фараз килтергән. Был байракты 12 сабаттагы элекке иске байрактың нигезендә шуны алып, шуның үстенә эшләгәннәр дигән фараз килтергән инде.
Шунан артаман инде мин тарихсы Рамил Насибулла улы Рахимовтың шулук йылда шул бер мәкаләһенә тап булдым инде ошо байрак турында. Ул да ошо байракты анализ яһаган. Һәм ул бөтенләй икенче фикергә килгән. Ул яда инде мәкаләһендә беренчедән мына бу язуга караганда дигән инде подполковник Симоновский дип телгә алына, ул гомумән башкорт кантон башлыктары ул башкорттардан торган булгандар. Унда урыстар офицерлар гомумән кантон башлыгы булмагандар. Шуга ул шик белдергән һәм гомумән бу байрак турында сынапта бер мәгълүмат юк. Документаль мәгълүматтар юк. Кайдан килгән, нисек килгән? Шуңа күрә ул шундай фикергә килгән инде. Бу байрак 112 елга ватан һугышы һәм рус армияның сителгә хәрби походтары менән бәйле түгелдер. Ниндәй байрактыр? Аңлау кыен дигән. Бу инде минең күңелгә нык кыен алды. Мин инде китап сыгарга йөрим бит инде шул язмаларды берип аптырауга калдым. Нисек инде менә безнең милли музейда шундай горурлык уяткан үзебезнең теге башкорт полктарының яудан калган шундай кымартка һәм менә шундай аңлайсыз бер байрак дип койдылар бит инде. Шуңа күрә мин теге билдәле галим Миңнегали Хөсәйин улы Нәзиргуловка, ул менә иске башкорт, Төркия язмаһы буенча бик зур галим. Шуга мөрәҗәгать итәргә булдым. Чөнки мин китап сылып килә һәм китапка нимәләр язарга кирәк бит инде. Һәм әлбәттә уга күрһәткәс, ул инде карап башкасарак мына интерпретация берди. Мына билдәле гарәп телендә язган ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Мына бик шик тудырган, мына бәхәс тудырган текст ошо бит инде. Ул әйтте инде бында 11-нче кантон башлыгы итеп алынмаган. Бында бригадный начальник подполковник Симоновский дигән текст ине. Бул иске башкорт язмаһы, бул гарәп графикаһы. Гарәп графикаһы. Шуга күрә уның тәрҗемәһе нисек булып чыкты. 11-нче кантон башлыгы түгел, бригадный начальник дигән шунда бер гарәп, ягъни иске башкорт язмаһы менән русча язылган. Онда бригадный начальник подполковник Симоновский дип. Бригадный начальник дигәс, миндә инде күңелдә ниндәйдер өмет уянды. Ошол бригадный начальник дигән текст менән китапка инеп китте. Әмма мин уйлауга калдым. Бригадный начальник подполковник Симоновский. Димәк, бул исламда ниндәйдер нитергә кирәк, теге хәл ителмәгән, сиселмәгән мәсьәлә булып, сер булып тора бит инде. Әйе, бул байрак ни өчен шулай? Теге үзенә ниндәйдер теге ребустар уйлана торгас, мин документтар карай башланым. Караһам, менә Усманов ошо Әббәкир Усманов 60-нчы елларда заманда монография сыгарган. Ул атала инде Башкирский народ в Отечественной войне 12-го года дигән күләмле монография. Менә унан һуң әле ундай күләмле монография сыгарган тарихчылар юк. Менә ул инде уның китабында телгә алына подполковник Тихановский. Һәм ул Тихановский инкыдыгы шунда, ул Тихановский ошо 3-нче, 4-нче, 5-нче башкорт полктары һугыш башланыр алдынан 11-нче елда 1-нче, 2-нче башкорт полкы төзелә. Һәм һугыш башланганда улар фронтта булалар. Ә инде һугыш башлану менән Оренбур губернаторы Волконскийның инициативаһы менән тагы 3 башкорт полкы төзелә. 4-нче, 3-нче, 4-нче, 5-нче. Һәм менә шул 3 полк армияга китеп барганда, шул осорда менә ошо 3 полкты итәкләй 5-нче полктың командиры подполковник Тихановский. Һәм ул үзенең вазифаһы була инде бригадный начальник була. Ошо 3 полк бригадага берләштерелгән була. Һәм мин аптыраным, шулай ук Мәскәү тарихчысы Калининда шулай ук яза, ул да документ килтерә. Унда ла Тихановский ошо башкорт бригадаһының начальниги дип телгә алына инде. Шуннан мин уйлана башланым. Менә ошо байракта
подполковник Семеновский түгел, бәлки Тихановский ялмаған мекен деген фикерге келдім енді. Һәм шул уйланудар, эзләнүләрдән тагы 5 ел үтте бит инде. 2012 ел етті, юбилей етті, ошо 12 елы Ватан һугышының. Һәм мин инде ошо байрак тураһында үземнең фаразларымды язырга юрият иттем инде. Һәм 2012 елда Ватан һугышының 212 елы Ватан һугышының 200 еллык айканлы ошо үземнең фаразларымды мәкалә рәвешендә Башкортстан гәзитендә язып сыгарга дигән фикергә килдем. Мин инде атагайным инде дөнья гамырларының серле байрагы дип ошоны язып, үземнең фикерләрне дә яздым инде. Менә бәлки Миңнәгалағай Нәдірғұлов тәржімә еткенсе, һәм башқалар тәржімә еткенсе, бұл язмала, бәхәс тудырған язмала байрақта бәлки сынапта реаль шәхіс подполковник Тихановскийдір деп, бригадан шәлігі деп ядып сықтым енді. Һәм мұна бір адына өтім мінен енді Миңнәгалағай Нәдірғұлов миңа шылтырата, азат құстым. Сынлапта һинең фараздарың дөрес. Миндә шикләнгәнем, менә әле теге мәле сорашканда ул бак дигән уның менә шәкеле төшеп калган. Сынлапта ул байракта Семеновский түгел, Тихановский, ягъни Тихановский подполковник, бригадный начальник подполковник Тихановский дигән исем язылган дип минең фаразды ул менә галим рахланы минең өчен асапта бул куаныс булды теге галим өчен бул үзенә берәү детектив булды инде. Һәм менә ошайтып байрак менә монда ул телгә алып киткән һәм байракта сынапта без реаль шәхестең язылган аңланык инде. Ул сынапта ошо 3-сі, 4-сі, 5-сі башқұрт полктары фронтқа армияға кетіп барған сақта бірләшкен бригада ол бірләшкендер һәм оның башлығы бригада начальник подполковник Тихановский ошо бригада начальник болып ошо байрақ тап ошо кеше менен бәйле һәм мына бында алда айтып кеткенсе Ахмаров айтып кеткенсе мына аббревиатурала отдельная башкирская бригада полк 5 деген оның фараздары сынапта тап келіп те тұра. Сынапта мында Тихановский ол бір үк вақытта ошо үс полк мынанда етекселік еткен. Үзе тұрынан тұра 5-сі полктың командирі болған. Мына шундайрақ фикірдер келді, ойланып, һәм бұл теге байрақ өзенің артабан аса бетінде. Бір мәл 16 ел тирәһе булдымы, белмәйм касан булгандыр. Музейга бардым, һәм музейдің шул фондтары менән кызыккан сакта караһам, анда ошо 12 елгы Ватан һугышындагы байрак икәү булып сыкты. Мен аптырап кеттем, ул ничек икәү булды дим. Документтарында теркәлгән 2 байрак, бире стендта тора, күргәзмәләр, бире фондта ята. Мен аптыраным, ул ничек 2 байрак булырга мөмкин дип, үзем асы шәһәнем, һораштым һәм ундагы теге хаклаусынан һораным инде. Зинһар күрһәтегез миңа шул хакланган байракты дип. Йоклап булмайм. Йоклап булмай, чөнки менә байрак ул үзеннән миңа теге унар еллап яңа теге нәмәләр биреп тора. Теге һәм менә ошо байракты килтереп сыгарып күрәтләр, менә мин төшердем. Һәм мин аңланым, бак дигән күргәзмәләр торган ул байрак ул реконструкция булып сыкты. Төп нөхсә менә ошо икән. Менә төп нөхсә күрәбез, сынапта буны реконструкция, буны күргәзмәгә куюы бик нәмә. Менә ашалып беткән, йыртылып беткән бит нәшә күрәләр. Әлбәттә реконструкцияны куйгандар. Менә тагы икенче менә икенче ягын. Менә икенче ягы, менә буны икенче ягы. Менә шулай ошо асын байрак ошо икән дип үземә фикер килтердем, менә монда ялган. Әмма шуны менән тынысландым, әмма һораудар асам калды. Бул байрак буенча
документтар да юк. Нүйсен мына ушундайраак эшленген мына бандау үзүндө тигилген болгон өзүнүн оригиналында ук. Һәм инде мына хәзер Рәсәйдә бик матур ресурс бар. Ул госкаталог дип атала инде. Һәм шул госкаталогта төрле музей, бөтен Рәсәй буенча музейлар үзләренең булган экспонаттарын төшереп шунда халалар. Зур бер сайт ресурс инде. Һәм мин гадәттә шунда инеп теге башкир дип ямда теге эзләүгә куйһам һәм өтә төрле музейлардан, төрле башкортларга кагылышлы, Башкортстанга кагылышлы күп кенә экспонаттардан карайм дип, бер фотографияларды карап алам, яңа сыккандарын, бик кызык фотографиялар килеп сыга, экспонаттар килеп сыкта, бирек тә теге Государственный исторический музейдан материалдар килеп сыга. Һәм менә былтыр йәйгеһен карап ултырһам, тагы бер тапкыр бер байракка сораттым. Беренче игътибар менен дә карайм. Был язылган инде знамя 5-го башкирского полка дип язылган, нәмәлә Өфөлә 11-нче елда төшерелгән дип. Яхшылабрак карайм. Бул әле безнең музейда торган байрак 5-нче полктың байрагы түгел, мен әйтим, исем китте. Монда хаташа башлады. Хаташу гына түгел, менә бул теге снапта 10 елга калган теге детектив тарихы мыгарак. Менә был хүрәтте карап аңлап калдым, чөнки ысынында менә әле без музейда торган байрак менә ысынында менә нинди нәмәлә рәвештә булган аңлалды. Ул инде менә ике остары булган ысын байрагы. Һәм менә без күрәбез монда ул инде лицевая сторона дип атала инде, беләгенә бит ягында Рәсәй гербы торган һәм башкортларның тамгаһы инде, теге мусулман тамгаһы ярым ай һәм йондозлар. Һәм менә күрәбез, хатта теге Александр императорның вензеле бар, дигән хәреф. Һәм был күрәһең алтын буяу менән эшләнгән булган, сигелмәгән күренеп тора. Менә шундай байрагы. Менә ике сиягы бар инде. Ике сиягында карыйк. Менә кире ягы. Менә кире ягында без күрәбез инде тап теге язмаларды. Шулай ук алтын яки көмеш менән язылган, буяу менән язылган булган. Һәм без нимәне игътибар итәргә була? Бак дигән әлеге менә без реконструкциялар ничек күрәбез без? Әлеге реконструкциялар эшләгән сакта реконструкторлар нинди хата ибәргәннәр. Улар бак дигән вакыт үтү менән менә был кызыл түгел, алтын көмеш менән буяу менән эшләнгән ягы һәм гербтың бөтүп, менә бunda күрәбез без төп оригиналында бөтүп, бөтүп эзләре генә торып калган булган һәм эзләре торып, менә икесен күрәтегез, икесе. Хатта менә теге Рәсәй гербының эзе был кире якка килеп сыккан булган. Һәм реконструкторлар эшләгән сакта унга игътибар итмәгәннәр. Ул герб теге яктан икән дип уйламаганнар. Һәм тотканнар да нисек бар шулай эшләгәннәр. Һәм нисек бар шулай эшләнгәс, менә шундайрак байрак килеп сыккан. Кире яклы нәмә герб менән. Һәм Галим Әхмәров та ошо байракта шул нәмәләрне күргәндән улар уйлаганнар инде был элекке ниндәйдер бер 12 сыйфаттагы борынгы ниндәйдер башка байрактың нигезендә ошо башкорт байрагы эшләнгән дип. Аслында ул күреп тора, ул байрак бөтенләй икенче булган. Һәм менә тирәһендә бер күрәбез уны күрәтегез әле. Менә монда менә аслында менә улай күрәһең касандыр ул менә йыртылыпмы, үзүлүпме, һәм онда нимә эшләгәннәр? Төккәндәр генә. Һәм менә шундай теге ослы байракты 4 мешле байракка әйләндергәннәр. Касан әйләндергән? Менә хугыш мәлендә бер советская красная башкирия дигән республика газетында шулай ук мәкалә, заметка гасыраттым, онда язылган инде менә тап
Ишшериков деген краевед язган инде. Бак десең, хуш мәлендә 41 елда ошо мына Пушкин урамында утырган була музей. Онда госпиталь урнаштырга уйлайдар һәм 24 сәгать вакыт бирәләр музейга шул бинаны бушатырга. Һәм монда ул Ишшериков әсенеп яда мына музейде тибез музейде сыгарып асында тей урамга сыгардылар тей һәм күп кенә тей экспонаттар бозылды тей. Мына мин уйлайм фаразитамында тап шул мәлдә күрәм мына 11 елда матур байрак шул сакта күрәм шул хәлгә килү ихтимал һәм инде азак инде мына әле ошундай хәлгә килгән байракты әлеге менә музейдин фондына кылган байракты ошайрак кимдер эшләп тегеп дүрткә мүйешкә әйләндереп Хакларга маташкандар, реконструкция эшләгәннәр. Шуга күрә лә менә бүгенге көндә күрәбез бул тарих тамамланган дип әйтеп булмай. Әле бүгенге көндә байрак менә ошондай төстә бит инде. Мен шайтып уйлайнык. Хәзер ул кайда һәр әйтәгез татар? Бул Милли музейдин күргәзмәһендә тора. Шуңа күрә лә менә бул фотографияның табылуы минеңсә үзенә күрә бер сенсация дип әйтергә була. Чөнки сатта менә инде һәм ул 11 елга тиклем хакланган бит. 100 ел эсендә ул 100 ел кимәлендә хакланган булган. Күрәһең ошо губерния музейында ул хакланган булгандыр дип уйлайм мин. Шулай ул теге Париждан йөреп кайтып һәм һәйбәт хакланган булган. Һәм менә бүгенге көндә бул байрактың күрәбез ниндәй асында булу һәм төсө ниндәй булу дигән фикер туа. Чөнки байрак әлегә менә харгылт ниндәйдер хоро төстә дип әйтеп булмай. Чөнки менә без фотографиялар күрәбез ул карарак төстә һәм менә мин шулай ук быга тиклем башкортларга бирелгән байрактардан фикер йөрүтеп, чөнки 1805 елда Александр император тарафынан шулай ук 9-сы башкорт кантонына байрак берилә. Һәм ул яшел төстә байрак. Шуңа күрә лә менә бул байракта ана күрә дигән. Бул байрактың да төсө менә ошондай яшел төстә булгандыр дип уйлайм инде. Бул икенче байрак. Бул икенче байрак түгел, менә шул байрактың минең фараз. Мин менә бул шул байрак ошондай төсө ошондай яшел төстә булгандыр дим. Чөнки менә әлеге көндә бит уның төсө менә харгайган. Менә ошолай бит инде. Харгайган төсө юкка саккан, ебәктең төсө юкка саккан күрәһең. Шуга күрә лә бүгенге көндә без аңлавыбызса әле музейда турган менә күргәзмәләрдә турган бул байрак ул беренчедән ул реконструкция һәм дөрес реконструкция түгел үкенечкә күрә. Менә һәм Аллага шөкер менә бул нәмәнең бүгенге көндә менә бул фотографияның Мәскәүдә дәүләт тарих музейында хаклап калуы менә ошо фотография нигезендә бүгенге көндә минеңсә милли музейга ошо безнең шундай горлык булып торган ошо байракты бердән-бер артефактты яңынан шартына килтереп реконструкция эшләргә кирәктер дип уйлыйм. Чөнки менә шундайрак. Әлбәттә хорозлар күп кала, чөнки буга әле менә бул байракты кем тарафынан тапшырылган дигән хорау туа. Әйбез әле менә Аллага шөкер исбат ителде, исламда ул язылган ысын реаль шәхес, ул подполковник Тихановский, исламда ул бригада начальник булган, исламда 5-нче полктың. Исламда менә бында ла 5-нче полктың байрагы тептелге алына. Менә буны әмма кем тарафынан тапшырылган? Шулай карыйм нәрсә булу шәрәхен әйтә инде. Байрактар гадәттә император тарафынан хукук уларда гына булган дип. Әлегә документлар табылмаган. Шуга күрә лә мин тагы шулай фараз итәм инде, чөнки башкорт гаскәренең беренче байрагы менә Александр беренче тарафынан 9-сы кантонга бирелгән байрак, ул тап губернатор Волконскийның инициатива буенча эшләнә. Ул императорга мөрәҗәгать итә һәм уның мөрәҗәгате менән ошо 9-сы башкорт кантонына шул Александр
Беренсенең ошо байрак бүләк ителән яшел төстәге. Шуга күрә лә минең уемса, минең фаразымса, мына угыш башлангас, беренче икенче полк фронтта бит инде, яуда йөриләр. Волконскийдың Оренбург губернаторы Волконскийдың инициативасы менән 3-нче, 4-нче, 5-нче полктар федераллар төзелә, һәм улар тантаналы рәвештә озатыла бит инде. Шул мәлдә минеңсә тап ошо Волконскийдың инициативасы менән ул күрәң императорга сыккан һәм әйдәгез менә башкорт полктарына байрак тапшыру, тантананы оештыру һорагандыр күрәһең. Менә әмма һораулар күп. Был әле менә 10 ел вакыт үтте, 10 елдан 15 елдан вакыт үтте. Был байрактың әле һораулары күп. Әмма әҙләп менә әйтеп теге нәмәләре асыла. Һәм был бит үзенә күрә бик уникаль байрак. Чөнки менә монда без мусулман символикаһында күрәбез, кәлимә шәһәдәнле күрәбез. Тимәк, 5-нче полк нимә менәндер билдәле булгандыр. Шуны тарихчылар белмәй. Документтар җитешмәү сәбәпле белмәйбез. 5-нче полктың тарихы бик бай. Әйткәндә ул Төньяк-Көнбайыш башкортларынан оештырылган полк була. Менә беренче, икенче полк Көньяк, Көнсыз башкортлардан, 9-нчы кантондан, 7-нче кантондан булһа, менә был инде 5-нче полк. 5-нче полк сапта зур яулар менән Парижга ингән башкорт полкларының береһе. Бүгүнкү көндө документ юк. Мына документ юк. Бәлки ул документарият алыр. Мына тагы бер фикер туа, мына бу фотография әле Мәскәүдә Дәүләт тарих музее үзе куймаһа без белмәс идек. Димәк, Мәскәүгә барып тарих Дәүләт музеенда, Дәүләт тарих музеенда барып өйрәнәһе эш күп. Балай шул башкорт полктарына, икенче башкорт полктарына ни өчен байрак бергәннәр? Байрактар бирелмәгән, данныйлар юк бүгенге көндә. Бәлки билгән. Был бердән бер уникаль кумартка дип әле шуга әйтәм. Был бердән бер байрак. Бердән бер байрак һәм бердән бер менә гомумән шул осыдан калган юк башка. Полктарда байрак булмаган. Байрактар бәлки булгандыр, бәлки кайтып битмәгәндәрдер. Әмма мәгълүматлар да юк һәм байрактарның үзләре дә юк. Ул билдәле, чөнки без белгән был бердән бер байрак. Әйе, шуның өчен әйтәм бит инде. Был 112 елы ватан һугышынан килгән әле менә безнең музейбездә торган бердән бер кыйммәтле артефакт. Һәм моның тарихы да бик кызык бит. Менә күрәһегез. Ул нинди адалар үтеп, менә бүгенге көндә менә бактыһын ошондайрак. Ул бит байрактарга килгәндә әле табылып тора бит. Менә беренче елны хәтерләйгәндер. Республика башлыгы үзе күрһәтте. Ул инде гражданнар һугышы сорындагы икенче башкорт полкының байрагы ниндейдер гыйлә менән, язмыш менән Америкага барып сыккан булган бит инде. Унда шәхси коллекциянан унан һатып алып кайттылар. Һәм менә шулай милли музейда тора. Ул тарих буенча, байрак буенча миңә лә әйткәндәй мөрәҗәгать иткәннәр, шул ук Рәмил Насибулла ул чөнки мин гражданнар һугышы буенча өйрәнгәс, мин унда шик белдердем, чөнки унда икенче башкорт уксы полкының байрагы дип күрһәтелгән. Ә ул икенче башкорт полкының байрагы ул булай да музейда һаклана. Бу нисек ул ике байрактыр, мен аптыраным инде. Әмма Рәмил Насибулла әйтә инде, буны күрәһең, теге байракта эшләр алдыран, буны теге бәлки яугирлар үзләре эшләгәндер дип. Әмма һорау юк, ул уның фаразы. Әмма һораулар кала, чөнки рәсми билдәле башкорт бригадаһының үз полкына касан тапшырылган, мин документтан өйрәндем. Һәм менә ике байрагы һакланып калган, беренче, икенче башкорт полкының уксы полктарының байрактары музейда һаклана. Әмма менә икенче башкорт уксы полкының тагы бер байрагы килеп чыгуы мине аптыратты. Шуңа мин беренче шикләндем инде. Бул ниндәйдер нәмә. Теге интернетта хәзер теге нәмәләр күп, алдакчылар күп. Бәлки шулай итеп бере эшләп хатырга уйлаган микән дигән шигем туды. Чөнки музей, милли музей фондында һакланган байрактың теге унда икесерәк инде. Әмма анализ нәмәләр тикшергәндәр, сатта бул шул сордагы байрак дигән. Документтар юк, шулай һораулар күп.
Сәлам, мин Галиян Сынбулатов. Һеҙ Йыһан каналында. Рәхмәт һеҙгә ҡараған өсөн. Зинһар лайк ҡуйығыҙ һәм репост ҡуйығыҙ. Әгәр дә һеҙ каналға аҡсалата ярҙам иткә килһә, экранда күрәһегеҙ QR код. Ул эшләй Тинькофф банкы аша. Һәм дә Boost Donat сайтына видео астында һылтанма бар.